Анкарада 14 сәгать. Исәнмесез, мөхтәрәм тыңлаучылар. Бүген 2025 елның 25 март сишәмбе көне. Сез турыдан-туры эфирда Төркия Авазы радиосының татар телендәге тапшыруларын тыңлыйсыз. Безнең программа 19 метрлык кыска дулкынның 15360 кГц яшьлыгыннан 42 дәрәҗә көнчыгыш юнәлешендәге Түрксат 3А һәм Түрксат 4А иярченнәре белән 3 тапкыр w.trtdinla.com интернет адресы аша һәм кесә телефоннарының TRT Dinla тыңла кушымтасыннан Вот Is радио каналыннан тапшырыла. Мөхтәрәм тыңлаучылар, Төркия Авазы радиосының кыска дулкындагы яшьлыгы һәм эфир вакыты үзгәрә. 30 март якшәмбе көненнән башлап тапшыруларыбызны Төркия һәм Казан вакыты белән көндезге сәгать 1дә 16 метрлык кыска дулкынның 17615 кГц яшьлыгыннан тыңлый аласыз. Тапшыруыбызның бүгенге чыгарылышында соңгы хәбәрләрдән соң Татарстан хәбәрләре программасы белән буларны беләсезме язмасын тәкъдим итәрбез. Топшубызны Коръән-и Кәримнең Гыймран сүрәсенең 145-нче алып 148-нче кадәрге аятлары белән башлыйбыз. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وما كان لنفس أن تموت إلا بإذن الله كتابا مؤجلا ومن يرد ثواب الدنيا نؤته منها ومن يرد ثواب الآخرة نؤته منها وسنجزي الشاكرين وكأي من نبي قاتل معه ربيون كثير فما وهنوا لما أصابهم في سبيل الله وما ضعفوا وما استكانوا والله يحب الصابرين وما كان قولهم إلا أن قالوا ربنا اغفر لنا ذنوبنا اغفر لنا ذنوبنا وإسرافنا في أمرنا وثبت أقدامنا وانصرنا على القوم الكافرين فآتاهم الله ثواب الدنيا وحسن ثواب الآخرة والله يحب المحسنين صدق الله العظيم Рахман ва Рахим булган Аллаһ исме белән. Аллаһтан хәбәр иңмәенчә һичбер кемгә әҗәл килмәс. Үлем тәкъдирдә язып куелган сәгатьтә генә килер.
Кемдә кем бу дөньяда нигъмәт савап теләсә, бирербез. Кем исә ахират савабын теләсә, аны да бирербез. Без шөкер итүчеләргә әҗир бирәбез. Ничә пәйгамбәрләр килеп китте. Алар белән иң куеп, күпме мөкминнәр җихад юлында орышты. Алар Аллаһ юлындагы көрәшләрдә куркаклык, вак җанлылык күрсәтмәделәр. Душманга буйсынмадылар. Аллаһ чыдамнарны сөя. Менә алар әйткән сүз. Я Раббыбыз, безнең гөнаһларыбызны ва эшебездә хәттин ашкан хаталарыбызны ярлыга. Сугышканда төз буыннарыбызны ныгыт. Кафирләр гырухына каршы безгә ярдәмче бул, дигәннәреннән башка сүз юк. Ниһаят Аллаһ аларга һәм дөнья нигъмәтен, мал, шәрәф, дан, шөһрәт һәм ахират савабының гүзәллеген бирде. Аллаһ игелекле гамәлле булганнарны сөя. Мөхтәрәм шәрәфсез, Коръән Кәримнең Гыймран сүрәсенең 145-нче алып 148-нче кадәрге аятларын һәм ачыклауларын тыңладыгыз. Соңгы хәбәрләр. Израиль армиясе Газа сызыгының төрле төбәкләренә көчле һава һөҗүмнәре оештырып, тыныч халык яшәгән йортларны, исез калган фәлестинлеләр сыенган чатырлар һәм транспорт чараларын утка тотты. Камау астындагы Газада дүшәмбе көнне башкарылган һөҗүмнәрдә ким дигәндә 43 фәлестинле гомерен югалтты. Моннан тыш Израиль гаскәренең төне буе дәвам иткән һөҗүмнәрендә араларында бер бала да булган 6 фәлестинле һәлак булды. Израильның һава һөҗүмнәрендә тагын 2 фәлестинле журналистның гомере өзелде. 2023 елның октябреннән бирле үтерелгән журналистлар саны 208-гә җитте. Әл-Җазира хәбәрчесе Хоссам Шабат Газаның төньягындагы һөҗүмдә һәлак булды. Фәлестин Today TV хәбәрчесе Мөхәммәд Мансурхан Юнустагы өен утка тотканда үтерелде. Мансурның хатыны һәм баласы да бу һөҗүмдә гомерләрен югалттылар. Израильнең канунсыз сионист килеп урнашучылары Оскар бүләгенә лаек булган Ноотсерлен документаль фильмының фәлестинле режиссерларыннан берсе булган Хамдан Балалны басып алынган ярданның көнбатыш үзәнлегендә кыйнадылар. Аннан соң Израиль гаскәрләре Балалны һәм тагын 2 фәлестинлене Сусия авылында кулга алдылар. Вакыйга шаһидләре сүзләренә караганда, якынча 20дән артык канунсыз җирләшүче Израиль гаскәрләре униформасы кигән һәм кораллар белән авылга һөҗүм иткән. Израиль гаскәрләре фәлестинлеләргә кораллар белән янаганнар. Шул ук вакытта җирләшүчеләрнең таш ыргытуына да игътибарсыз калганнар. АКШ илбашы Дональд Трамп Венесуэладан нефть импортлаган илләргә тамахана салымы кертү турында карарнамә имзалады. Карар негезендә 2 апрельдән башлап Венесуэладан турыдан-туры яки читләтеп нефть импортлаган барлык илләргә АКШка кертеләчәк товарларга 25% тамахана салымы кертелә ала. Көньяк Кореяның көньяк көнчыгышында һәм Япониянең көнбатыш төбәкләрендә 4 көн буе барган урман янгыннарын сүндерү эшләре дәвам итә. Рәсми затлар янгыннарның таралуын тоткарлау өчен дистәләгән боралак җибәрде. 2 илдә барлыгы ким дигәндә 4 кеше һәлак булды, 6 кеше җәрәхәтләнде һәм 3000-нән артык кеше эвакуацияләнде. Türkiye авазы долкыннарында соңгы хәбәрләр тыңлыйсыз. Төркия тышкы эшләр министры Хакан Фидан Дональд Трамп җитәкчелегендәге АКШка беренче рәсми сәфәрен ясый. Фидан АКШ дәүләт сәркатибе Марко Рубио һәм башка рәсми затлар белән очрашачак. Очрашуларда Төркия АКШ мөнәсәбәтләрендә ясалачак стратегик адымнар һәм киләсе чорда булачак дәүләт башлыгы дәрәҗәсендәге сәфәргә әзерлекләр каралачак. Фиданның көн тәртибендә саклану сәнәгатендә тәэмин итү процесслары алдында торган киртәләрне бетерү мәсьәләсе бар. Террорчылыкка каршы көрәш, Русия-Украина сугышы, Газада даими туктату тәэмин итү һәм төбәккә гуманитар ярдәм ирештерү темаларында сөйләшү көн тәртибеннән читтә калмаячак. Яңа Зеландиянең көньяк утравында 6,7 балл зурлыгында җир тетрәү булган. АКШ геологик тикшерүләр үзәге хәбәр итүенчә, эпицентры көньяк утрау булган 6,7 балл зурлыгындагы җир тетрәү якынча 10 километр тирәнлектә теркәлгән. Беренчел мәгълүматларга караганда, зилзиләдә үлем китем һәм матди югалту булмаган, цунами кисәтүе ясалмаган. Яңа Зеландиянең милли гадәттән тыш хәлләр идарәсе диңгездә көчле агымнар барлыкка килү ихтималы булуын белдереп, ватандашларны пляжлар һәм
диңгездән ерак туры турында кисәткән. Даими рәвештә омега-3 витамины эчү биологик картаюны әкренәйтә. Тикшеренүчеләр күзәнәк һәм органнарда яшькә карап үзгәрешләрне ачыклау өчен үткәрелгән 3 еллык эшчәнлеккә йомгак ясады. Анда өлкән яшьтәге 777 швейцариялеләрнең клиник тәҗрибә нәтиҗәләре анализлана. Тикшеренү күрсәткәнчә, көн саен 1 грамм омега-3 витамины кулланучы кешеләрдә биологик картаю кулланмаучылар белән чагыштырганда 4 айга кадәр кими. Әлеге витамин керүче туклану төре исә ялкын сунуның кемүе, буыннарның ныклыгы, йөрәк авыруы янавы, яман шиш һәм деменция куркынычының шигенүенә китерә. Авропада чыгымнар арту һәм җитештерү кимү сәбәпле бәясе тиз арткан һәм сатуда шикләүләр булган атланмайны Төркия узган ел 100 мең тоннадан артык җитештереп рекорд куйды. Төркия статистика оешмасы мәгълүматларына караганда 2024 елның гыйнварында 9209 тонна атланмай җитештерелгән булса, май аенда бу сан 8615 тонна, сентябрьдә 7731 тонна, ә декабрь аенда 8945 тонна буларак теркәлгән. Шулай итеп, 2024 елда Төркия 100,321 тонна май җитештергән. Бу исә аннан элекке ел белән чагыштырганда 15,2%-ка күбрәк. Соңгы 5 елгы мәгълүматлар күрсәткәнчә, май җитештерү күләме 2020 елда 78610 тонна, 2021 елда 84826 тонна, 2022 елда 95656 тонна, 2023 елда исә 87650 тонна булган. Мөхтәрәм тыңлаучылар, сез Төркия авазы тулкыннарында соңгы хәбәрләр белән таныштыгыз. Татарстан хәбәрләре. Татарстан рәисе Рөстәм Миңнеханов Сабан туй бәйрәмнәрен уздыру көннәре турында карар чыгарды. Документта әйтелгәнчә, татар халкының милли бәйрәме Татарстан авылларында, район үзәкләрендә 7-8 июньдә, Чаллыда 14 июньдә, Казанда 21 июньдә булачак. Рөстәм Миңнеханов Татарстан министрлар кабинетына җирле идарә органнары белән бергә бәйрәм чараларын уздыруны оештыруны йөкли. Казан күчемсез милеккә бәяләр һәм җирле халыкның керемнәре нисбәте буенча дөнья шәһәрләре рейтингында 46 урынны алды. Номбио порталы тикшеренүләреннән күренгәнчә, Татарстан башкаласында бер гаилә фатир сатып алу өчен 16 ел 6 ай дәвамында акча җыярга тиеш. Аналитикларның мәгълүматлары буенча иң кыйммәтле фатирлар Колумбуда. Анда бер гаиләгә уртача бәядәге фатир сатып алу өчен 37 ел акча җыярга кирәк. Аннан соң Катманду, Пекин, Шанхай килә. Мәскәү әлеге рейтингта 37-нче, Калининград һәм Санкт-Петербург 52-нче һәм 53-нче баскычларда. Австралиянең Брисбен шәһәрендә Нәүрүз бәйрәме узды. Анда күп гасырлык дуслык һәм мәдәни бердәмлек традицияларын хөрмәтләү өчен төрки җәмгыятьләр вәкилләре җыелды. Квинсленд Милли Азәрбайҗан ассоциациясе тарафыннан татар һәм үзбәк җәмгыятьләре белән оештырылган чара Азәрбайҗан, Татарстан, Үзбәкстан, Төркия, Казакъстан һәм Кыргызстанның бай мирасын күрсәтте. Төрки һәм фарсы телле илләрдә киң таралган Нәүрүз Австралиядагы татар һәм үзбәк җәмәгатьчелеге өчен аерым әһәмияткә ия. Буыннар арасында күпер булып хезмәт итә һәм диаспораның мәдәни үзенчәлеген ныгыта. Чара кысаларында традицион көнкүреш әйберләре, милли костюмнар һәм символик артефактлар күргәзмәсе күрсәтелде. Ул килүчеләргә төрки халыкларының тарихи һәм сәнгать мирасына чумарга мөмкинлек бирде. Австралиядагы татар диаспорасы өчен Нәүрүз гади бәйрәмнән дә зуррак. Ул борынгы традицияларга кушылу, яшь буыннар белән үз мирасыңны уртаклашу һәм мәдәният ара аңлашуга ярдәм итү мөмкинлеге. Чарада татар музыкасын, биюләрен һәм традицион киемнәрен киң тану бергәлекнең мәдәниятны саклауга һәм алмашуга бирелгәнлеген чагылдыра.
Казанда Коръәннең кулъязма мусхафы язылып биткән. Бу хакта Татарстан мөфтие Камил Сәмигуллин Казан Экспо үзәгендә узган Татарстан Республикасы мөселманнары диния нәзарәтенең 9нчы кырылтаенда сөйләде. Коръәннең кулъязма мусхафын язу Идел буе Болгар дәүләтендә исламның кабул ителүенә 1100 еллык чаралары кысаларында 2022 елда башлаган иде. Мөфти әйтүенчә, кулъязма 11 чыганакка таянып язылган. Бу эш хәзер тәмамланган. Алга таба китаптагы хаталар тикшереләчәк. Нәзарәт өчен Казанда язылган Коръән башка кыйммәтләре белән дә кадерле. Беренчедән ул Россиянең яңа тарихында тәүге үрнәк, икенчедән ул җуелган татар каллиграфиясының фәнни мәктәбен торгыза, өченчедән ул Казан дин галимнәренең үз хезмәтләре нәтиҗәсе булып тора. Аны үзебезнең белгечләр күзәтчелеге астында Русия Ислам институтында укып чыккан үзебезнең Казан хаттаты язды, диде Камил хәзрәт. 26 апрель көнне мин татарча сөйләшәм сәхнәсендә чыгыш ясарга теләүчеләрне яңа жанлы музыка бәйгесендә катнашырга чакыралар. Татфорум Telegram каналы хәбәр иткәнчә, моның өчен үзең иҗат иткән җырны тере уен коралларына минуска яки акапелла башкарып видеога төшерергә кирәк. Башкаручылар саны шикләнмәгән. Җыр сүзләрен татар классик шагыйрьләре иҗатыннан алу рөхсәт ителә һәм хуплана. Язмада тулы бер җыр булырга тиеш. Өзекләр кабул ителми. Клиплар бәйгедә катнашмый. Бәйгедә иң күп тавыш җыйган катнашучыга партнерлардан бүләкләр биреләчәк. Оештыручылар тарафыннан сайланган җиңүче 26 апрель көнне сәхнәдә чыгыш ясаячак. Татарстанда хәләл стандартлары буенча эшли торган компаниялар 2024 елда төрле белгечләр өчен 600-га якын вакансия урнаштырган. Бу 2023 ел белән чагыштырганда 72%-ка күбрәк. Тармак белгечләре сүзләренчә, хәләл индустрияда иң зур ихтыяҗ пешекчеләргә булган. Аларны җәмәгать туклануы өлкәсенә, супермаркетларда әзер ризык җитештерүгә, азык-төлек китереп бирү хезмәтләренә, ярым фабрикатлар әзерләү оешмаларына һәм башка урыннарга чакыралар. Шулай ук хәләл индустриядә торучыларга, сатучы кассирларга, икмәк пешерүчеләргә һәм кассирларга ихтыяҗ зур. Тапшыруда Татарстан рәисенең матбугат хезмәте һәм Татар информ хәбәр агентлыгы язмалары кулланылды. Татарстан хәбәрләре. Буларны беләсезме? Алтынчы февральдә Төркиянең көньяк-көнчыгышында булган җир тетрәүдә зур зыян күргән Хатай шәһәренең Анадолудагы иң борынгы җирләшү урыннарыннан берсе булуын белә идегезме? Анадолуның борынгы төбәге Хатайдагы тарихи тормыш табылдыклары безнең эрага кадәр 100 меңнче елларга кадәр сузыла. Әлеге җирлекнең җылы климат шартлары һәм уңдырышлы туфраклары һәр вакыт кешеләрне кызыктыра. Тарихның һәр чорында бирегә күчеп утыручыларны җәлеп иткән тагын бер үзенчәлек исә Анадолуны Чукурова юлы белән Сүрия-Фәләстингә бәйләүче юлларның киселешендә урнашуы. Өстәвенә Месопотамиядән Урта диңгезгә чыгу өчен кулланыла торган иң уңайлы портлар да бу төбәктә. Диннәрнең, мәдәниятләрнең кардәшлеген символлаштыручы яһүд, христиан һәм мөселман җәмгыятьләре яшәгән 23 гасырлык тарихи Хатайда 3 монотеистик дин ияләре янәшә каберләрдә ята. Шәһәрдәге Изге Пьер чиркәүе Гайсәгә ышанучылар тәүге тапкыр христиан дип аталган урын. Аны Рим папасы Павел VI хаҗ кылу урыны дип игълан итте. Шул сәбәпле Хатай христиан дөньясы өчен дә зур әһәмияткә һәм мәгънәгә ия.
Римлыларның күз өстендәге каш шикелле шәһәре, көнчыгыш башкаласы булган Хатай кайчак императорларны да үзендә кабул итә. Ул тарих буенча мөгаен җир тетрәүләрдә иң күп җимерелгән каладыр. Бигрәк тә 526 елда булган җир тетрәү тарихтагы иң зур зилзиләләрнең берсе иде һәм шәһәр тирәсендә зур җимерелүләргә китерде. Хатай табигый афәтләр тышында тарих буе басып алучыларның да җимерүенә дучар калды. 526 һәм 528 елгы җир тетрәүләрдән соң кабат торгызылган шәһәр Гарәп һәм Көнбатыш чыганакларында су шәһәре буларак аңлатыла. Ул үткәннән бүгенгә кадәр сәүдәдә һәрвакыт әһәмиятле урын алып тора. 2022 елгы мәгълүматларда Хатай Төркиянең 13-нче иң күп кешеле шәһәре буларак теркәлә. Куркыныч һәлакәт аны хәрабәгә әверелдерде. Исемен Мустафа Кемаль Ататүрк куйган бу төрек шәһәре һичшиксез милләтнең бердәмлеге һәм берлеге белән кабат аякка басачак. Буларны беләсезме? Burası Türkiye'nin Sesi Radyosu. This is the voice of Turkey. Hier ist die Stimme Türkiye's. Ici TRT, Radio La Voix de Türkiye. اینجا آنکارا، رادیو صدای ترکیه. هنا إذاعة صوت تركيا. Danışır Türkiye'nin Sesi Radyosu. Ovdi Radyo Glas Türkiye. Türkiye'nin Sesi Radyosu. Qui è la radio La Voce della Turquía. Esta es La Voz de Turquía. Слушате емисията на български език на Радио Гласът на Тюркия. Юфлет Зари и Тюркия. 这里是土耳其之声广播电台。 اینجا انقره رادیو صدای ترکیه. دا ترکیه غرب رادیو دا. خصوم ترکیه زاین رادیو گایانه. Eterşehir Radyo Sadburi Türkiye Sıkma. Ovada Türkiye Ünü Radyosu. Aici Radio Vocea Türkiye. Говорит голос Türkiye. Efirde Türkiye ovası. Gepleyer Türkiye'nin Fethi Radyosu. Ye Saday Türkiye. Anlavatkanlar Türkiye Avazı Radyosu. Evo İfonitis Türkiye. Ovdi Radyo Glas Türkiye. Jeddah Radio Muria Türkiye. Ini adalah Radio Suara Turkiye. Hii ni idhaa ya Kiswahili, Sauti ya Turkiye. Muhterem тыңлаучылар, Төркия Авазы радиосының татар телендәге тапшырулары шушының белән ахырына якынлашты. Искәртеп узабыз, радионың кыска дулкындагы яшлыгы һәм эфир вакыты үзгәрә. 30 март якшәмбе көненнән башлап тапшыруларыбызны Төркия һәм Казан вакыты белән көндезге сәгать 1дә 16 метрлы кыска дулкынның 17615 кГц яшлыгыннан тыңлый аласыз. Әлегә без сезнең белән саубуллашабыз, эфирда киләсе очрашуга кадәр.